Рөстәм Нургалиевич, болар мәчет манараларын яктырталар, алай гына түгел, код белән эшләгәннәр. Монда мәчет тарихы, авыл тарихы, имамнар тарихы, бу яңа версия проект. Болар Татарстан егетләре. Менә бөтен Татарстан буенча алар хәзер шушы мәчетләрне дистанционно яктыртып баралар. Нурлы Ислам проекты, без бүген көндә инде шөгыльләнәбез авыл мәчетләрен архитектур яктырту белән. Мәсәлән, сезнең каршыда бар ике безнең фотография, әлеге мәчетләр безнең яктыртылган шушы проект кысаларында. Без инде архитектур яктыру белән генә туктап калмадык. Бу яктыртылган мәчетләргә багышлап шамаилләр дә ясыйбыз. Алар инде безнең аятел көрсиләр һәм шушы эшне тамамлагачтын иптәшләребезгә, шушы хәзрәтләребезгә дип әйтик, дөресрәк була торгандыр, бүләк итәбез шушы мәчетләрнең шамаилләрен, аятел көрсиләрне. Бүгенге көндә бара статистика, 13 мәчет яктыртылды. Алар инде безнең менә картада QR-кодлар форматында бирелгән. Һәм инде шул ук вакытта без алып барабыз эшебезне ВКонтакте челтәренә, Телеграмда, WhatsAppта. Монда инде безнең кемнәр безнең эш белән кызыксыналар, үзләренең дә яктыртылган мәчетләре бар, я яктыртырга телиләр. Алар безнең әлеге группаларда җомга саен безнең эшебезне күреп торалар. Шул ук вакытта инде без әкрен генә алга таба да атларга тырышабыз, үзебезнең яшьләребезне дә бу эшкә җәлеп итәргә. Һәм шул сәбәпле без оештырырга булдык балалар конкурсы. Алар рәсем ясыйлар, төнге мәчет рәсемнәрен. Һәм инде кемнәр беренче, икенче, өченче урын алачак, Алла бирсә, без әлеге конкурсны республика күләмендә балаларыбызга бүләк итәчәкбез манарага наборлар, яктырту наборлары. Шул бүгенге көндә гомумән караганда тагын бер тукталып китәм, 13 мәчет яктыртылды. Исәптә инде Алла бирсә менә башка регионнарга да чыгарга, шул вакытта үзебезнең районнардагы булган мәчетләрне атмаска. Һәм инде иң төп безнең мәгънәсе нәрсәдә, ул авыл мәчетләре. Шәһәр мәчетләренә игътибар җитәрлек, безнең авыл мәчетләренә дә күз салырга теләк һәм аларны халыкка күрсәтергә, халыкны кире авылга тартып китертергә. Бу проектта инде без ак, яшел һәм кара төсләрне использовать итәбез дип русча әйткәндә инде. Ак һәм яшел төс ул ислам динендә иң якты төсләр. Кара төс дип әйткәндә инде ул төн төсе. Төнлә штаб безнең мәчетләр күренде, якты булды. Шулай ук әйткәндә менә Ринат әйтеп китте, безнең монда картада, без шулай картада QR-кодлар белән куябыз. QR-кодлардан инде телефоннан челтәрләргә кереп, безнең WhatsApp-ларга язылырга була, Telegram-ларга, анда бик күп мәгълүматлар белергә була. Безнең мәсәлән менә монда мәчет ясалган, бу Хауа мәчете, Лаеш районындагы. Бу безнең лаборатория кебек була инде. Без менә анда ниндидер утлар куеп, аны карыйбыз, фотографировать итәбез дә һәм аларны инде как проект буенча дальше теге использовать итәбез. Вот шулай тырышабыз, авыл мәчетләрен күтәрәбез, халыкка күрсәтәбез. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ. Әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ.